Башкорт халкы тарихи елы һәм Ру Агачы Республика форумы кысаларында Бүтән дөнья башкорт курултайы яңа проект Башкорт рулары съездларын башлап җибәрде. Узган атна җомгасында бәрәкәтле Илеш җирендә Кыргыз руы съезды үтте. Аның вәкилләре Илеш районыннан тыш Бакалы, Красноярск, Туймазы һәм Шаран районнары территориясендә яшиләр. Шарага республиканың төрле районнарыннан вәкилләр, экспертлар, тарихчылар һәм туган якны өйрәнүчеләр чакырылган иде. Мәртәбәле кунаклар каршы алынып, район мәдәният йортына узды. Фаеда урнашкан милли киемнәр һәм декоратив гамәли иҗат күргәзмәсен карады. Разрешите представить вашему вниманию родословную моей семьи Галиулиных. В нашем роду были очень известные выдающиеся люди. Например, представьте, каждый знает трилогию Льва Николаевича Толстого «Война и мир». Это такие толстые учебники, да? А вот моя прабабушка за время поста несколько десятков раз перечитывала Коран. Вы, наверное, все имеете представление, какую толщину имеет Коран. Это примерно вот такой вот учебник, и не маленький, а имеет тоже свои размеры. Вы только представьте, перечитывать Коран несколько десятков раз. İliş, elbette yakın, yaratkan, tuğan yakın bulmasa da süygen yakın ilişim deyip yazgan yak bütünde şu an göre min ilişini her vakit yakın kurup, yaratıp, anda özümüzün tuğan yakka kaytkan gibi aşkınıp kiletirgan idim. Hem elegilikten ilişte tuğup üsken yakın dostlarım bilen görüşüp, onlar bilen uğurlaşıp yaşadım. Motor yığınga min elbette özümün bilagimde alıp geldim. Bu indi tuğan yağım bulmasıyla tüygen yağım ilişim degan mana şu kitap ko'rgazmalarimda hatta men özümde tong qoldim. Bir ko'p kitaplarımda iliş kişilerin hem bundan ilişne sen yılgasın ilişte yaşayan dostlarımны hakkında yazılgan elde ko'pmi şiirler hem şulay yok yazmalar bulgan iken. Tamırdar bizning tamırdarımız, yağni tuğandarımız, yakındarımız kimdir? Mening sığışım qaydan? İliş rayonuna nigir halısılar, tire-yaqtın güzel tabiatın tau tapqır ud etken ata babalarımız kimdir? Atayыңдан alıp yeti buğunыңды belti halık. Әуәл, олы яштәгілер, кем нәсілі деп хырашыр булгандар. Еті буын ата олатахын әйтіп бергәс кенә, уны исәпкә алгандар.
хәзерге Илеш районы ерлегендә Кыргыз ырыуы вәкилләренең тарихы 16-нчы буаттарда элекке Кыргыз авылында яшәгән Кушык бей менән бәйле. Элекке Кыргыз авылы Кыргыз ырыуының үзәге саналган. Кушык бей күсмә тормыш менән яшәп арыгас, ошо ердә төпләнеп, кабиләһен киңәйтә. Уның улдарының береһе Күккүҙ бейдән таралып барлыҡҡа килә Илеш районындағы Кыргыз ырыулы ауылдар. Я являюсь представителем рода Кыргыз, уроженец села Карабашево. Составлены шажары моего рода, использованы исторические данные из ревизских сказов. Горжусь своими предками, обещаю историю своего рода донести до следующих поколений. Ведь не знающий свою историю народ не имеет будущего. Мы в этом плане счастливые. У нас есть своя яркая история. Сохранена своя идентичность, культура и быт. С начала текущего года мы уже провели съезды родов Ельдяк, Иске-Елам, Болотцы, Урам, Юрми, Танлы, Унлар и Таны. По итогам проведения мы видим, что эти съезды необходимы. И сегодняшнее мероприятие, посвященное роду Кыргыз, одному из клановых образований башкирского народа, тоже имеет большое значение. В условиях роста интереса населения к своим корням такие елины дадут краеведам, учителям, учащимся хороший доступный материал для воссоздания подлинной истории своего края. Съездның штандарты Туймазы районына тапшырылды. Жыйынның киләсе өлеше Муса Гәрәев исемендәге башкорт тарихи мәдәни үзәктә узды. Биредә үзәк активистлары Республика халык иҗаты үзәгенең фольклор буенча баш белгече Гөлгенә Баймурзина җитәкчелегендәге республикабызның танылган кул эшләре осталарын җыр белән каршы алдылар. Илеш ере тарихты хаклаган, бөтә гореф-гадәттәргә шундай күңел, йылылыгын биреп, ягынан тергеҙеү эшенә бик шундай әүҙем ҡарашталар. Һәм әйтергә кәрәк, бөгөнгө Илеш ерендә Кыргыҙ йыйыны башҡорттарының матур байрамы эсендә беҙҙең республикабыҙҙың ошо төбәгендә генә йәшәгән мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре өсөн семинар үткәрәбеҙ. Был семинарҙың эсендә беҙ оҫталыҡ дәрестәр үткәрәбеҙ. Ул уғатыу булһынмы, ашһыу булһынмы, бигерәк тә беҙ шәжәрә төҙөү буйынса һәм кейем ошо төбәккә генә хас кейем өлгөләрен тергеҙеү эше менән булабыҙ. Ул әйтергә кәрәк, был бөтә сара, бөтә Рәсәй культура ағартыу проекты эсендә бара һәм менә шунлыҡтан Илеш районы ғөмүмән иң алдынғы райондардан, ошо көнбайыштардан шәжәрә байрамдарын республика кимәлендә беренсе тапҡыр ойоштороп үткәрүсе булараҡ, әлегә менә ҡарайбыҙ, шәжәрәләр шул хәтле матур эшләнелгән һәм төплө өйрәнелгән. Бөгөн беҙ менә ошо Муса Гәрәев исемен йөрөткән тарихи башҡорт үҙәгендә ҡул эштәре менән дә танышабыҙ. Бөгөн шулай уҡ мәҙәниәт йортонда булған күргәҙмәлә Кыргыҙ ырыуының ауылдарының шәжәрәләрен дә, шул уҡ ҡул эштәрен дә ҡараныҡ һәм таныштыҡ. Нимә тип әйтәһем килә? Мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре исеменән, ғөмүмән республика халыҡ ижады һәм мәҙәниәт министрлығы исеменән Илеш районы администрацияһына шундай ҙур сараны ойоштороуҙары өсөн ҙур рәхмәттәр әйтәһем килә. Һәм милли кейем көнө, байрамы айҡанлы һәр берегеҙҙе ошо байрам менән ихлас күңелдән тәбрикләйем.
Иң тәүдә Мәргән Оксы традицион җәйден атуны үстерү буенча директоры Юлай Галиуллинның башкортларның ир-ат традицион костюмы темасы буенча чыгышы тыңланды. Орыта чарада катнашучылар мастер-классларга бүленде. Райондашыбыз Илешле Әнисе Саттарова курчак тегү һәм күнекмәләре серләрен ачса, Илеш балалар сәнгать мәктәбе укытучысы, декоратив гамәли сәнгать остасы Айгөл Фасхетдинова киездән келәм тукуны күрсәтте һәм өйрәтте. Съезд кунаклары селтәр башкорт костюмы осталары Фәнүзә Алагулова белән Фәнисе Миннигалимова изү күкрәк бизәге һәм башкорт күлмәкләрен тегү буенча мастер-класс уздырды. Бәйрәмдә шулай ук Тамыр балалар яшь үсмерләр телеканалы һәм Акбузат балалар әдәби сәнгать журналы катнашты. Тамыр телеканалы Югары Ярки авылының беренче гимназиясына үзләренең шәҗәрәләрен белүче, нәсел яткәрләрен саклаган, балалар тәрбияләгән гаиләләрне җыйды. Архив документларына көз салсақ, біздің нәсіліміздің башы 1710 елларда Әсен бабайлар гаиләсенә барып тоташа. Бүгінгі күндә 9-нчы буын булып торабыз. Безнең улыбыз Ислам 9-нчы буын булып тора. Ул балалар бакчасына йөри. 8-нче буын булып, минем әтием Ралиф тора. Ул элеваторда эшли. Әтиемнең әтисе Наил исемле. Ул яшь чагында комбайнчы булып эшләгән, соңыннан тегермәнче булып хезмәт иткән. Безнең әтиебез Наилнең әтисе Хаҗи Мирза. Ул Бөек Ватан сугышында катнашып, билгесез югалучылар рәтендә калган. Безнең нәселебез бик тә күренекле шәхесләргә бай нәсел. Менә безнең рәтебездә бөтен Илеш районында дан тоткан Тимерхан абыебыз ул социалистик хезмәт герое. Бүгенге көндә аның исемен мәктәпкә, урамга бирделәр. Ябалак авылында ул Искре колхозы җитәкчесе булган. Без аны белән бик тә горурланабыз. Шулай ук безнең Рамза Хамит улы, ул Башкортстан Республикасының атказанган укытучысы, почетлы хезмәткәре. Корея сугышында катнашып, безнең Тимиршәйх бабабыз әле бүгенге көндә дә исән, ул безнең тиңләштерелгән хезмәт герое, ветераны. Без алар белән бик тә горурланып калабыз. Безнең нәсел сүнмәсен, сүрелмәсен, алга таба тагын да тормакланырга насыйп итсен дип теләп калабыз. Безнең иң ерак бабабыз Кандырбейдан киткән нәсел. Мин шушы нәсел нәсәбәнең 21-нче буыны Рәфис булам. Минем нәселне продолжать итүче дәвам итүче 3 улым бар. Денис улым, Динар улым, Дамир улым. Денис Агыйдылда укый, УТЭК филиалында. Студент. Динар улым Кушнаренкада укый, студент тоже. Геофизика факультетында. Дамир улым 3-нче классны бетереп бара инде. Мин үзебезнең нәсел белән горурланам. Хаумыгыз, иң башта үзебезнең семья турында әйтеп китәм. Минем иптәшем Кадраева Гүлнара Рәсүл кызы, үзем Кадраев Илнур Мәлүс улы, малаем Кадраев Искәндәр, ул мәктәптә укып йөри. Без башкортлар булгас шәҗәрә эшләргә булдык. Шәҗәрә безнең башланып китә. Шәйхетдиндан башланып китә. Шәйхетдинның булган 2 улы, Кадрей менән Хәзер Мөхәммәд булган. Без үзебез Кадраевтар булгас, безнең тукталабыз Кадрейгә. Кадрейдән булган кызы Мөхәммәд малае булган, уның булган Салихян дигән малае. Салихян булган Салихяндың 2 малае, берсе Мәлүс, берсе булган Гилемян булган. Мәлүс минем әтием, ул гомер буе эшләп йөрде, 42 ел шофер булды. Уның улы булам мин, Илнур, и безнең бар Радик улы. Радикның кызлары Алсу, Алина, Лиана. Улар кызлар булгас, безнең шәҗәрә унда туктай. Минем малаем Искәндәр белән безнең 7 буын була. Мин билгеле шагыйрь, Галимов Сәлам премия лауреаты Ринат Хари менән бер авылда, Үрмәт авылыннан булганым менән горурланам.
Үземде кыргыз ыруы башкорты дип һанайым. Башкорт телен туган тел буларак өйрәнәм. Яратып укыйм, төрле конкурсларда катнашам һәм призлы урындар яулайым. Айрылса, Вайндар конкурсы миңа бик ошаны, чөнки сәхнәлә уйнарга, чыгыш яһарга яратам. Мин һеҙгә бүген Ринат Хәйриҙең Ташбаҡа шиғырын һөйләйем. Тыуған көнөмә дуҫтарым, бүләк итте Ташбаҡа. Тик әле ул йөрөй белмәй, өйрәтергә ҡулдан килмәй, нишләргә тип баш ватам. Атлап түгел, шыуышып та, йөрөй белмәй Ташбаҡам. Саҡырһам да минең янға, үҙе килмәй баш ҡатҡан. Еп тағып тартып йөрөтһәң, йөрөүен йөрөй белә. Хатта йүгергән саҡта ла артымдан ҡалмай килә. Ә ниңә һуң үҙе теләп йөрөп китмәй Ташбаҡам? Хикмәт ниҙә? Ошо хаҡта бер туҡтауһыҙ баш ватам. Ташбаҡам йөрөй башланы. Атай серҙе асҡас та, хәҙер беләм, бөтә хикмәт булған икән асҡыста. Аптыраным, ул асҡысты мин нисек күрмәгәнмен, шул кескәй генә асҡысты борорға белмәгәнмен. Миннән көлгән булырһығыҙ, әйтерһегеҙ, бешмәгән. Һеҙ белер инегеҙме һуң, ул асҡыс бит Ташбаҡаға ҡолаҡ итеп эшләнгән. Йүгереп йөрөй Ташбаҡам, асҡысын борһаң ғына, туҡтаһан һайын ҡолағын гел бороп торһаң ғына. Шәжәрә изге төшөнсә, халҡымдың көнө йәне, тамырҙарын быуындарға бәйләгән тере ҡаны. Шәжәрә асыл барышы, затымдың аҫыл нуры, буаттарҙан буаттарға һалынһан күпер юлы. Ата-бабам ырыуымның батыр бөркөт ирҙәре, туған илне яуҙан саҡлап, бер ҡарыш та бирмәне. Без Иске Күктау ауылынан Гарифуллинар ғаиләсе үзебезнең шәжәрәбезне сөйләргә дип бүген шушы олы бәйрәмгә килдек. Безнең 3 балабыз бар, Лия, Лейлә һәм Аяз. Иптәшем о премзавод урожайында эшли. Biz балаларыбызға үзебезнең тамырларын ничек белергә кирәк булганын аңлатырга тырышабыз. Һәм дә инде бу шәҗәрәне төзегәндә безгә үзебезнең Фидан абый Марваровның китаплары бик әйбәт булышты. Үзебезнең истоки китабын Нурлыганов Разит Баязитовичның китаплары бик безгә булышты. Зур итеп рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең мәктәбебезгә, безгә булышканнары өчен. Күбрәк шушындай чаралар булсын иде. Гимназияның спорт залында яш үсмерләр өчен традицион башкорт җәйенең аты буенча мастер-класс һәм турнир узды. Җәйдән аты турында Башкортстан Республикасы халык иҗаты үзәге белгече, Мәргән укчы проектына нигез салучы Юлай Галиуллин җентекләп сөйләде һәм күрсәтте. Сегодня приехал, я уже один семинар провел по мужской традиционной одежде в кинотеатре имени Мусагариева. И сейчас вот буду учить стрелять из традиционного лука. Я уже 3-й раз туда приезжаю, а летом приезжал, привез инвентарь по президентскому гранту, луки стрелы для Илишского района. И вот сейчас желание такое, чтобы илишцы тоже включились в наше движение, то есть не оставались в стороне и заняли достойное место среди лучников Башкортостана, достойно представляли. Притом, насколько я знаю, в Илишском районе хороший ипподром есть, и по конной верховой стрельбе занять призовые места, я думаю, не составит особого труда для илишцев, поэтому это дело надо развивать. Я говорю, этот вид спорта, он с пещерных времен был у всех народов, развивался, поэтому у нас у всех это в крови есть, просто нужно это дело развить. Моя задача сегодня прокачать кровь предков по своим венам, то есть почувствовать этот глубь веков, дыхание истории, и чтобы дети через вот это пробные занятия смогли прикоснуться к истории и окунуться в нее. Лайык биредә Башкортостан Республикасының Мастер рестлинг буенча федерация президенты Раил Бикмаев милли башкорт көрәше, таяк тарту буенча мастер-класс һәм ярышлар оештырды.
международный вид спорта, но у нас также в республике раньше существовал такой вид борьбы, назывался тояк-тарту. Это вот аналогия как раз масс-рестлинга, мы его развиваем, у нас есть цель в каждом муниципалитете, в каждом поселке Республики Башкортостан развить этот наш любимый вид спорта, любимый вид борьбы. Это официальный вид спорта, по которому можно выполнить норматив мастера спорта международного класса, и чемпионаты мира, чемпионат России проводятся. Вот мы буквально в мае месяце 14-го будем проводить чемпионат Республики Башкортостан по масс-рестлингу. Занимайтесь спортом, будьте здоровы, будьте счастливы, будьте любимы и самое главное, будьте патриотами своей республики. На земле неизумленная Европа для себя открыла мир другой, мир, которым есть бескрайние просторы, мудрость Азии, древности, покой. Иген район үзәк майданында безнең яклары кояш нурлар ягы, кунакчылык ягы, җыр ягы. Район фестиваль конкурсының гала концерты белән дәвам итте. Биредә февраль аеннан апрельгә кадәр барлык авыл җирлекләрендә узган район конкурсына йомгак ясалды. Район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин һәм съезд кунаклары җиңүчеләрне тәбрикләде. Аларга дипломнар һәм акчалы сертификатлар тапшырды. Конкурста 3нче урынны Ишкар, Ирсай һәм Иске Кукта авыл мәдәният йортлары яулады. 2нче урынны Исанбай һәм Базытамак авыл мәдәният йортлары бүлеште. Фестивальның җиңүчесе дип Вишкурай авыл советы авыл биләмәсе мәдәният йорты табылды. Кеше җирдә ни өчен яши? Үзенең кыска гына гомер вакыты эчендә ул барысына да өлгерергә, барын да танырга, белергә, үзе эшләп карарга, сөенергә, шатланырга, кайгы хәсрәтне җиңеп чыгарга һәм иң мөһиме, үзе турында киләчәк буынга якты истәлек калдырырга тырыша. Әдәм баласы үзенең 7 буынын, бабасын белергә тиеш дигән борынгылар. Шул вакытта гына кеше туган иленең, туган төбәгенең, туган йортының, үз халкының чыгышын белә. Ринат Хадимуллин, Ойгөл Мулаянова, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.